Yapon yanılıkları bilen Mingilnara. Мен Алсу. Jeygi kanikullar nişi guza. Alsu. Экренләп, өсті югурамга чыгасы килмей, тауларга баргалыйбыз. Biz әле менә музейларга йөрибез дибез бит әле. Тото музеена барып кайттым. Тото. Оо. Япониянең бөтен дөньяны шаккаттырган туалетлары белән мәшһүр. Тото туалетлары бар бит инде аларның. Әйме вошлет. М, Шундый шәп музей, шундый кызыклы булды анда. Еллап аңлатылган. Бу туалет дизайн гына түгел, ничә литр су куллана. Менә бер м. 20 ел элекке. Әй. 20 литр. Хәзерге иң модерн, иң яңа туалеты 3 литр гына куллана икән менә бу тото. М. Ул туалетлар алай. Җитә инде эшләтерсеңме? Әй, әле экономик инде менә. Экономик Әй. булуы һәм шундый җиңел булуы. Тау белгече алсу. Сүз синдә. Сезгә аңлатасы килгән тау Яманаши префектурасында урнашкан Дайбусацури тауы. Чичибу, аның бер ягы Яманашига керә, бер ягы Сайтама. Сайтамага керә инде, әйме? Сайтаманың Чичибу. Ул бик озын тау инде, әллә ничә пиклы инде, әллә ничә пиклы, менә иң биек генә әммәсең бит инде. Иң биеге менә шул Дайбусацури дип атала инде. Мгм. Дайбусацури буның биеклеге 2057 метр. Мгм. Хайран биек инде. Караганда биек, бер караганда машина белән менәргә була 1600 метрга хәтлек. Мгм. Иң җайлы дип атала инде менә. Иң машина белән шунда хәтлек менсәң инде бик әз генә кала бит инде. Минем артымдагы рәсем бу Дайбусат Сүрейнең тоге дип атала инде. Бер кисешкән урыны гына. Мгм. Шуннан менә шуннан өскә менеп китәсе инде. Өскә менеп китәсең дә, Сагынып. түбәсе шунда. Түбәсендә шушындый ачыклык юк. Агачлар эчендә генә. Менә Мгм. гаҗәеп инде. Башка тауларның бит инде түбәсенә менәсең, бөтен дөнья күренә, 360 градус бөтен җир күренә торган була. Ә моның алай түгел. Моның агачлар белән капланган өсте. Агачлар гына менә Күренми. гаҗәеп инде. Өстендә Панорама юк инде, панорама. панорама юк, панорама юк. Шуңа Мгм. күрә бу фотографияны куйдым. Монда менә кыш көне генә автобус йөрми. Кышка гына туктый ял итәргә. Ә болай яздан көзгә хәтлек автобус йөри. Менә 1600 метрга хәтлек Софу станциясеннән монда автобус йөри. Барырга теләгән һәрбер кешедә бара ала инде. Машинасы булмаган кешедә бу тауга менә ала дигән сүз. Кеше күп киләдер монда. Кеше күп килә, Якын машинасы булгач. машина бит инде күп кешедә юк. Бара алмыйлар тауларга. Ә монда инде менә станциягә киләсең, автобусга утырасың, һаман да бик күп чәй йортлары да бар, чәйләр ясый торган, бик күп төнлә белән кунып кала торган өйләре дә күп бит инде. Бик популяр инде бу Токио кешесе өчен бик популяр, бик якын бит инде. Бик күп калалар икән, төнгә дә калалар икән. Менә бик бәләкәй генә тау инде югыйсә, әйме монда бер көндәк кенә тау бит инде. Мин әле калалар дип уйламаган идем дә. Менә хәер эзләгәч кенә чыкты. Киш белән дә калучылар күп икән. Чөнки монда менә шул Кофуның төнге күренешен карар өчен калалар икән. Таракаши онсын бар бит инде. Шуңа иртә белән ачыла ул. Төнлә белән караңгыда ачыла инде. Сәгать 4-ләрдәме, 5-ләрдәме ачыла ул, әйме, онсын. Шуны карар өчен. Шу онсыннан онсыңа кереп, шуны карар өчен инде. О, шәп. Иртә белән күренә. И, аны Мгм. карау өчен түгел әле, кояш чыкканны карау өчен анысы. Төнлә белән дә эшли ул. Менә онсын бик 10 мин, сәнеме? 10 сән. онсын, Хаттаракаши онсын дигән онсын бар Яманашида. Шул кояш чыгышына карап ачыла инде. Кояш чыгышы алдыннан 1 сәгать алдан ачыла. Кояш Мгм. чыгар алдыннан 1 сәгать алдан ачыла ул онсын. Мгм. Кич белән дә озак соңга хәтлек эшли. Шул төнге күренешне, Кофуның төнге күренешен карар өчен кешеләр шунда киләләр. Фуджи тауы бик матур итеп күренә инде. Көньяк Альп таулары бик ачык менә алдыңда күренеп торалар инде. Һәм Яцыгатайкада күренә, Норикура тауы да күренә. Ераккарак карасаң анда Төньяк Альп тауларына хәтта күренә ул таудан. Дайбусацури күле күренеп тора. Дайбусацуриның күле дә бар. Менә астагына карайсың, эчендә күренеп тора инде. Шундый үзенчәлекле тау. Син анда чәй йортлары бар дидең дә, чәй йортлары дию. Кафе кебек, димме? Әйе, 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 юк, анда турист чәй үсмидер бит. Чәй юк, юк, плантациялары юк, юктыр. юк, юктыр. Мгм. Туристлар күп килгәч инде.
Әйе. Ой, яратам мин шундай теге таулардагы шундай теге кечкенә чәй йортлары, кафелар була бит. Таулардан кайтырга яратам мин. Матур-матур йортлар була анда. Оригинальный шундай урман эчендә ясалган. Күңелле инде шундай. Менә бит японнар име яңа IQ тест мәгълүматлары буенча Япония дөньяда иң акыллы ил булып сайланган. Япония 2024 елда 109 ил арасында иң югары уртача IQ тесты булган. Беләдер инде һәркем IQ-ның нәрсә икәнен. IQ белмәүчеләргә әйтәм, интеллект дәрәҗәсенең баш хәрефләре. Кешенең чагыштырмача интеллектын күрсәтүче балл. Япониянең уртача баллы 112,30. Аннары Венгрия килә икән. Өченче урында Тайвань 111,19 балл белән. Бу исемлектә Италия, Көньяк Корея, Сербия һәм Иран 110 баллдан артта калалар. Аннары Финляндия һәм Гонконг 109 балл белән, Вьетнам 108 балл белән 10нчы акыллы ил булып тора. Бу 10га керүчеләр индеме? Беренче. Искиткеч. Әйе. Ни була инде алайса? Шулай була. Япония, Венгрия, Тайвань, Италия, Көньяк Корея, Сербия, Иран, Финляндия, Гонконг, Вьетнам. Бөтен дөнья IQ тестында 35 сорау бар, һәм алар 24 минут эчендә тамамланырга тиеш. Ошондай кызыклы әйберләр беләләр алар, име шундай менә практичный, шундай менә бөтен кешенең белергә тиеш булган Инде шуңа да күп әйберләр укыйлар алар, име белдерделәр. күп укыйлар, шуңадыр инде уку бик ни инде монда көчле кешеләр бик укымышлы. Укырга яраталар. Ну, мәктәптә икенче инде анда икенче төрле өйрәтәләр аларны. Икенче менә ничектер. Күп Бер нәрсә ай белән гына ял итәләр бит инде менә. Әйе, Укыйлар да укыйлар. укыйлар да укыйлар, яллары да бер ай гына. Ну, татарны белмиләр инде, име? Күп беләләр да татар кебек шундый ниләрне белгән, белүче генә белә инде, белгән белә. Белгән институтта анда Әйе, шуның белән тикшерүче, белгечләр, яллар гына белә, име? Академиклар гына белә. Мин Татарстан дисәм инде Казахстанмы дип инде шулай итеп сорыйлар инде. Ярый әле Казахстанны беләләр. Яңасын беләләр менә. Әйе, анысына рәхмәт. Татар дисәң инде Катар диләр инде алар. Катармы дип Катар, Катар, ничә тапкыр әйттем, менә Татар дим инде. Юк, Катармы дип нитә инде. Кат. Шулай сорый инде. Татармы, Катармы? Юк, Катар. Япония хәзерге вакытта Азияның калган илләрендә популяр булган электр чемоданнарын кирәкле куркынычсызлык җиһазлары һәм машина йөртү таныклыгы белән юлларда йөреп була торган моторлы машиналар дип квалификацияле. Япониянең иң зур аэропорты сәяхәтчеләрдән үз объектларында йөрмәскә куштылар. Полиция эчке сәүдәгәрләрне чит ил кунаклары кагыйдәләр белән таныш түгел дип борчылып, аларны куллануга кагылышлы катгый законнар турында кисәтергән ди. Кытай хатын-кызы июнь аенда Осака тротуарында 3 тәгәрмәчле электр чемоданына утырганнан соң лицензиясыз машина йөртү өчен Япония прокуратурасына мөрәҗәгать иткән беренче кеше булды. Рәсемнәрен куям ул чемоданнарның. Июль башында Индонезиядан килгән электр чемоданында Осаканың Дотонбори урамында Япониянең иң тыгыз сәүдә зоналарының берсе булган җәяүлеләр арасында йөргәнен күрделәр. Япониядә андый җайламаларда йөрүне законсыз дип әйткәч, аның гаиләсе гаҗәпләнде. Индонезиянең теләсә кайсы җирендә утырып була икән мондый электр чемоданнарына. Бөтен җирдә дә йөреп була икән. Мин берничә тапкыр күрдем аэропортта. Тиз бара ул шундай. Ну, анда тиз бармый инде. Но урамда, тиз бара инде. Миңа бик ошатмады. Моңа права алырга кирәк микән инде хәзер? Әйе, Япониядә права алырга кирәк икән менә. Мин инде, үз аякларың белән бар инде. Ниме? Утырып баручыларны бик ошатмыйм. Теге аяклары йөрмәсә ярый инде, ярар ди. Аякларың йөри икән инде, шундый тап-таза егет, шундый нитеп тора, аның энергиясе ташып тора, шул чемоданына утырган бара. Шундый килешмәй. Электр чемоданында урнаштырылган батарея һәм электр моторы
Электр чемоданында урнаштырылган батарея һәм электр моторы бар. Һәм сәгатенә якынча 10 километр юл үтәргә мөмкин. О, 10 тиз. километр. Ул бит инде Бик бер каты километр йөгерүче инде, әйме? әйе, 6 минут бара Йөгерә. дигән. Бер километрны 6 минутта бара. Әйе, тиз. Тиз бит инде. Менә йөгерүче кебек бит инде. Йөгерүче сиңа килеп бәрелсә бит инде. Әйе. Бит инде. Бу Япониядә дә сатыла икән. М, Япониядә сатылганнарның бәясе якынча 100 мең йен, $640. м. Токио янындагы Нарита аэропорты әйтүенчә, терминал биналарын кулланган кайбер кешеләр сәяхәтчеләр электр чемоданнарыннан узып китүләреннән зарланган. Әйе. Менә Яннарына узып китәләр инде әйе, шулай. мин дә узып китәләр, куркып каласың. Әйтәм ич менә, топ-тоза егет шундый бара чемоданга утырып. Ул чемоданның эчендә аның әйберләре була торгандыр инде, әйме? Киемнәре. Инде теге киемнәрен дә куйган инде, заодно инде шунда утырып бара инде теге. Самокат кебек инде. Минем күргән юк бит моны. Бар, Хәбәрләрдә бар. генә күрдек. Японнар кулланмый моны. Японнарда юк. Э, Сатылса да мин күрмәдем японнарның кулланганнарын. Шите ниләр инде менә Хонконг, шундый теге күрше Азия илләреннән күбрәк кулланалар инде моны. Юк, ниләрендә күргән идем. Америка кебек шундый, Европадан килгән туристлар да бар. Ошо утырып баралар. Менеп атланганнар чемоданнарына. Аэропортларда бу сәяхәтчеләргә үз объектларында йөрмәскә киңәш итәләр. М. Мин әле ни күргәнем бар бу соңгы көннәрдә. Балалар утырып йөртүче чемоданнар була шундый. Ну, алар ниле түгел инде. Э, Батарейкалы ниле түгел, моторлы түгел. Әниләр алып бара шундый матур. Менә рәсемен дә куям. мгм. Теге ат кебек инде. Алгы ягыны былай торып тотынган һәм арткы ягына утырып бара инде шундый. Балалар бакчасына йөри торган балалар өчен инде теге 3 яшь, 2 яшь, 3, 4, 5, 6 кебек кешеләр өчен эшләнгән. Кызык. Уңайлы. Теге бала ара бит инде. Э, Күтәреп алып барырга да ни җиңел түгел. Һәм баласын һәм утырта, һәм киемнәре шунда була инде баланың киемнәре. Алсу төсендә шундый. Яисә шундый теге шәмәхә, матур төсләр белән ясалган. Була инде балаларга. Балаларга була инде. Ул аны алып бара инде теге чемодан кебек иттереп алып бара инде. Тотып алып бара, баласы утырган шунда. Япония яңа машиналарда тизләнешне контрольдә тоту җайланмаларын таләп итә. Тормоз урынына машинадагы газ педален басып караганыгыз бармы? Юктыр инде, әйме? Юк инде. Әлбәттә. Ләкин бу чыннан да бик күп була һәм җитди аварияларга китерергә мөмкин. Еш кына бу авариялар олы яшьтәге машина йөртүчеләргә кагыла. Менә хәзер Япониядә картаюучылар күбәя бит инде. Япониядә мондай авариялар күп вакыты белән. Әйе, шулар Педаль белән инде бөтенесе шул 80 шул яшьлек бабайлар. 80 яшьлек бабайлар, әбиләр дә бар әле анда. Бөтенесе кибеткә килеп керәләр алар, комбиниларга. Бөтенесе шул газ белән тормозны бутап. Картаючылар күбәйгәч, Япониядә мондай авариялар арта башлаган. Япония мәгълүматлары күрсәткәнчә, олы машина йөртүчеләр дөрес булмаган педальне яшь йөртүчеләргә караганда 8 тапкыр күбрәк баса икән. Узган ел Япониядә 3110 авария булган. Машина йөртүчеләр тормоз урынына газга баскан. Бу 4343 җәрәхәт һәм 38 үлемгә китерде. Мондый проблема булгач, бу проблеманы чишү өчен Япония яңа кагыйдә кертте. Барлык яңа машиналарда газны ялгыш басканда тизләнешне контрольдә тота торган җайланмалар булырга тиеш дигән бер кагыйдә керткән менә яңа машиналарда шулай җайланмалар була инде. Әгәр дә машина йөртүче газ педаленә 1 метрдан 1,5 метрга кадәр аягы белән басса, җайланма машинаны туктата, яисә тизлеген сәгатенә 8 километрга кадәр киметә икән. Мануэль машиналарда мондай авариялар әз була икән. Менә мануэль машиналарның шундый ниләре дә бар икән, име? Яхшы ягы да бар икән. Бигрәк автомат бит инде тегесе. Үзенә бара да бара, бара да бара. Хәзер бит әле теге круиз контрольләр. Куясың да үзе бара, аяк кирәк тә түгел. Аяксыз барасың. Әйе, трассада менә аякка аласың, рәхәтләнеп барасың, аякларыңны ял иттереп. Өстәлдә утырган кебек, име? Әйе, кулны да үзе тота инде, рульне дә шул килеш бара белән килеп куйдым, туп-туры юлларда. Борылганда да үзе бора инде, аны рәхәтләнеп барасың.
Şunu yoýup o mene. Yok. Oýaklaryny, nini, gowdany. Sen maşına köp yürütgeç bilesin indi köprek. Manuel mi, Eee, avtomat mı? Qaysyny soýlysyn? Qaysy? Avtomat indi, avtomat. Evet, hazır bir yerleşkeş indi. Bu atnanyň Yapon ýangylyklary şunyň bilen tamam. Gara bitirgeniňiz üçin zor rahmet. Sizden kommentariýlar kötüp kalabys. Goýdan garaganyňyzda ýazygyz. Hem like'larga unutmagyz. Hem bizning kanalga ýazylygyz. Miňa da ýazylygyz. Aýe, Alsynyň kanalyna da ýazylygyz. Şulay ok, Rahmet. bizning videolaryny dostlarygyz, tuganlarygyz bilen ortaklaşygyz. Kilesi jumga gün kiş bilen ýangadan görüşgençege hadar. Sag bolaşabys. Sag bolagys.